Мына туғандар, біздің Башқұрт дәулет педагогия университет студенттары үшін, оқытушылары үшін, бұл коллектив үшін нендей зор ғұрурлық, шатлық һәм мәртәбә әр ерте айын ұшында келгенде бигерәк тә мына студенттарыбыз үшін башқұрттарым оқу керек деп шағир қаршы алып тұра. Енді бүтән факультеттардағы студенттар, ғұмумен юғары оқу йорттары студенттарына Ақмолланың мына шиғри юлдары бигерәк тә заманса актуаль мөрәҗәгать булып яңгырап тора. Хәл етһә, төрле фәнде күргән яхшы, камилдәр катарына кергән яхшы, урысча укып кына түгел белмәк, хәл килһә, французча белгән яхшы. Менә бұл сүзләрне 19-нчы буат урталарында безнең бөек шагыйрыбыз Ақмолла әйтеп калдырган. Шул дәврдә уның 21-нче буат эшендә нитиклем әһәмиятле укудың, укымышлылыктың, төрле фәнде белергә ынтылудың, төрле телдәрне, хатта француз телен белүдең дә әһәмиятле булуын әйтүе, ул шагыйрьнең шул тиклем тәрән фикерле, киләчәккә карап фикер йөрткән кеше булганлыгын, шагыйрь һәм фикер ияһе булганлыгын күрһәтеп тора. Ақмолла бөек шагыйрь һәм фикер ияһе, мәгърифәтче һәм мөгаллим буларак безнең тарихыбызга мәңгелеккә уелып калган. Ақмолланың безнең әдәбиятыбыз тарихында иң зур казанышы ул үзенең поэтик иҗаты менән тотыш бер шигъри мәктәп тудырып калдырган. Һез галимдар, гөләмәләр мәктәп дигәннең нәмә икәнен яхшы аңлайһығыз. Фәндә лә ул мәктәп тудыру гыйльми иҗаттың югары нөктәһе исәпләнә. Бына әдәбиятта, шигъриятта мәктәп тудыру ул аеруча зур әһәмиятле, чөнки күпме зур шагыйрьләр булһа ла, Ақмолла һымак мәктәп тудыру уларның һәрберсенә тәтемәй. Шуның өчен дә профессор Әхнәф Харисов Ақмолланы хаклы рәвештә Тукай менән Гафуригә тиклем булган иң олы һәм бик күбеһенән югары торган әдип дип атаны. Һәм бұл әлбиттә бұл сүзләр менән ул бик хаклы ине. Ақмолланың юлдарынан мин дә бер аз йөреп чыктым. Эзләрендә нидер калһа, шуны бер аз күреп чыктым. Ақмолланы белгән һайын арта бара сердәр генә. Ақмоллабыз әйдәп тора шигърияттың үрҙәренә. Мына минең ижадымда ла Ақмоллага минең ошо рәхмәтем ошо һүҙҙәр аша әйтеп бирелде. Ягъни миңә лә Ақмолланың эҙҙәренән күп кенә йөрөргә тура килде. Әйтәйек, Башҡорт дәүләт университетын тамамлағанда мин Ақмолла тормошы һәм ижад юлы дигән темаға диплом эше
язып тамамланым. Минең җитәкчем профессор Ахнаф Ибраһимович Харисов булды. Мин җитәкчене үзем айлап барып, уның белән һөйләшеп, ризалыгын алдым. Диплом эшләгәндә мин әлбәттә бик канатланып, илһамланып эшләнем. Ул вакытта Акмулла иҗады тормышы өйрәнү яңа башланып кына тора иде. 65 елда, нәкъ бына мин шул елда тамамладым университетты. Харисовтың башкорт халкының әдәби мирасы дигән хезмәте, монография басылып чыкты. Бұл безнең әдәбият белемендә өр-яңы күренеш булды. Ул күренеш башкорт әдәбиятының революцияга тиклемге тарихын тергезү ынтылышы булды. Шул тема буенча ул докторлык диссертация якланы. Бuna минең диплом эшемде баһалаганда Ахнаф Ибраһимович Харисов шундай сүзләр язган иде рецензиясында, отзывында. Студент Шакуров тамамлаганда университет ишеген ябып, гыйлем ишеген асып кергән егеткә охшый дигән. Шундай сүзләр әйткән инде ул. Миңа бuna ошо диплом эшеннән һуң Акмулла иҗады менән профессиональ рәвештә шөгыльләнергә насип булмады, ләкин ниндәй генә гыйльми хезмәттәр белән шөгыльләнһәм дә, иҗадымда ниндәй проблемалар белән ишетһәм дә, мин һәр вакыт Акмулла эзләреннән йөрергә тырыштым, Акмулла турында материалдар йыярга тырыштым. Һәм шуның аркасында мин республикабызда һәм онан читтә лә Акмулланы өйрәнүчеләр белән бер сафта бардым дип әйтә алам. Менә шуның кызык бер сагылышы, Акмулланың 150 еллык юбилеен билдәләгән чакта без республикала Әхәт Вилданов белән икебез 2 монография тамамлап каршы алдык. Әхәт Вилдановтың Акмулла яктылык йырсыгы һәм минең шигърият йондызы дигән китабым икеһе лә бер үк айда, бер үк азда эчендә басылып чыкты. Шуның өчен дә менә мин Акмулланың юлдарынан biraz йөреп чыктым дип әйтергә хаклымын инде. Бuna Акмулланың юлдары ул әлбәттә фәндә ул проблема буларак Акмулланың тормышы зур гыйльми проблема булды. Ул хәзер дә хәтта ул бuna тема буенча эшләр дәвам итә. Бuna мисал өчен әйтәм, әле һуңгы вакытта гына чөнки Акмулланың тормышында һәрбер детальды ентекләп тикшерергә кирәк иде. Чөнки ул яшәгән дәвердән безгә архив документлары берәм генә торып калган. Әйтәйек, бuna бер проблема ине Акмулланың атаһы кем. Ул шундый проблема уның биографиясына бутал сык индерә торган һәм шуны мутлак асыкларга кирәк булган проблема. Әйтәйек, бuna шуның аркасында Акмулланың үзенең атаһы Камалетдинме, Мөхәммәдиярме бик озак вакыттар уны бутап йөрттеләр. Казакъстандагы достарыбыз уны Акмулла Мөхәммәдияров дип тә язып чыктылар. Хатта диссертация язганда ла Акмулла Мөхәммәдияров дип яздылар. Безгә бuna ошо проблеманы ачыклау белән шөгыльләнергә лә кирәк булды. Бuna әле һуңгы вакытта гына Фәнис Янышев Акмулланың әсәһе кем булганлыгын, әсәһенең
бына нидәрдә ревизия документларында әсәһенең исеме төрле варианттарда кулланыла. Биби Өммегөл, Өммегөлсем һәм башка. Бuna Фәнис Янышев оның әсәһенең исеме Гөлсем Сәлимиян кызы булганлыгын, ул Бишбүләк районындагы Айыт дигән башкорт авылы бар бит. Шул авылдан күскән Әбдерәшит дигән авылдан төшкән, килен булып төшкән Тукханбайга дип, әле менә мин яңылышмасам, асыкланы. Ягъни менә бұл детальдер дә бик әһмиятле ине. Һөҙөмтәлә безгә дүйімләштереп әйткәндә Акмулланың ғилми биографияһын ижад итү насип булды. Бында бик күп төрле сыганактар менән эш итәргә туры килде. Бигрәк тә архив материалдары менән эшләргә туры килде. Һөҙөмтәлә инде Акмулланың шәҗәрәһен барлыкка килтердек. Менә ул шәҗәрәне күрһәтеп үтергә мөмкин. Уны бына ашы һуңгы берничә тиҫтә ел эчендә асыкланган материалдарга нигезләнеп эшләнек. Бу шәҗәрәне һәм бына Акмулланың ул атаһы Указлы мулла Мөхтәсип Ишкужа Ишбулдин 1768-1843 елларда ошо Тукханбай авылында яшәгән Указлы мулла. Уның улы Камалетдин, Камалетдиндин улы Мифтахетдин һәм бына бер версия буенча, ул версия минең бына Шигърият йондоз дигән китабымда языла. Акмулланан туган Бабажан, Бир баба һәм уның балалары, иәндәре, иәнсәрләре әле бүген көндәле яшәп ята. Инде Тукханбай авылында Камалетдин менән бер тугандардың балалары әле көндә исән-һау яшәп яталар. Менә шундай. Демәк, тормыш юлы шактый катмарлы дип әйтәм, ләкин менә бүгенге көн югарылыгынан торып әйткәндә, без бик асык хәзер билдәләнде. Буласак шагыйрь 1831 елның 14 декабрендә, хәзерге стиль белән 26 декабрендә бұл Фатих Кәримдин мәкаләһе буенча шагыйрь Акмулла турында дигән мәкаләһе безнең юл журналында. Менә онда ул ошо мәсьәләне асыклаган. Элекке Оренбург губернаһының Бәләбәй өйәге 12-нче башкорт кантоны Күл Илемең улысының хәзерге Миякә районы Тукханбай авылында мулла гаиләһендә туган. Атаһы Камалетдин менән бер туган Гыйлман Ишкужа улының иәнсәрләре, бүлә-бүләсәләре нәсел тармагын дәвам итеп, бүген көндә лә ошо Миякә районы Тукханбай авылында имен-аман яшәп яталар. Акмулланың тормыш юлы шулай ук бик нык катмарлы. Бұл оның бәләкәйдән бик шук, тик тормас, тынгыһыз бала булып үсүенән дә килә. Оның бала чагындагы төрле машаралар да бар. Уларны да искә төшереп үтәргә булыр иде. Менә ул башлангыч белемде ул үзенең туган авылында, унан һуң Елбулак, Тамак дигән күрше авылда Лукман дигән башкорт муллаһынан ала. Менә үз Тамак һәм
Әнәс мәдрәсәләрендә укый. Стәрлебаш мәдрәсәһендә белем ала. Билдәле суфи шагыйрь Шәмсетдин Зәкидің шәкерте була. Әлбәттә, бына оның шагыйрлык куәһенең уянып китүе ошо Шәмсетдин Зәкидән һабак алган елдарына туры киләлер дип ныклы фараз итәргә була. Артабан Мифтахетдин губернаудагы Ырымбурга, унан алыс Ураллар янындагы Троицк калаһына сыгып китә. Бундагы мәдрәсәлә укый. Шул вакытта Казак яйләүләренә сыгып балалар укыта. Легендалар Мифтахетдиндин ошо авылдан сыгып киткәндән соң 12 ел үткәч яңадан авылына кайтканлыгы турасында бәян итә. Инде бuna шагыйрьнең Атайыма хат дигән шигырында ул үзе 13 ел дип билдәләй. 12 белән 13 арасында аерма бик зур түгел. Яки 12 ярымдыр инде, 13 елга якындыр. Ул бuna ошо Атайыма хат шигырында ни өчен үзенең өйеннән, йортынан сыгып киткәнлеге турасында былай дип әйтеп бирә. Атакаем килешмәне, эшең артык, без кайттык һезне һагынып, күңел тартып, 13 елда бер кайтып, күңел һынды, инде безгә тереклектән үлек артык. Атакаем инде һезгә юк һүз башка, бұл дөнья малына туя алмас күз, 13 елда бер кайтып үз итмәнең, инде һагынып кайтырдай булманык без. Хат ебәрдек Ырымбурдың калаһында гөләмәләр араһынан дигән һүзләр менән башлана. Инде Ырымбурдан соң Ураллар ягына, Троицк тирәһенә юнәлә. Гомернең зур гына өлешен Башкортстанның Ураллар ягы районнарында, башкорт һәм казак далаларында үткәрә. Үзенең туган илендә атаклы башкорт шагыйре һәм мәгърифәтчесе булып дан казанган Акмулла казактарга ла мәгърифәт йырын йырлай, гыйлемгә аркылы төшкән иске карашлы муллалардан көлә, байларды шелтәләй. Әдип 1895 елның 8-нче, яңыша әйткәндә 20 октябрендә Казакстандан туган яктарына кайтып килгән шагында Мияс калаһы менән Харыстан авыл арасында фаҗигале һәлак була. Акмулла Мияс калаһының мусулман зияратында ерләнгән. Менә Акмулланың биографияһы менән бәйле минем сәхифәләрем ошо. Артабан инде Акмулланың иҗаты турасында һөйләп үтәргә ниятем бар. Вакыт ничек икән? Акмулла Салаваттан соң беренче тапкыр дип язды профессор Харисов. Үз халкына башкорттарым дип ихлас күңелдән эндәшә. Уны аерылса бер ярһу менән мәгърифәткә, гыйлемгә сакыра. Туган халкын мутлак культуралы итеп күрергә тырышу, тормышта гел генә шул бөек идея менән янып яшәү Акмулланы тәрән фикерле, асыл поэтикалы шигырьләр язуга килтергән. Ул шигырьләрнең кайһы бирләрен тәү башлап ишетү менән үк йөрәккә үтеп кергәннәрен бүген дә үзенең күңел һандыгында һаклаучылар бар. Башкорттарым уку кирәк,
мәшһүр шагыйрьнең иҗадында безнең өчен аеруча кадерле бұл әсәрде 30-нчы елларда Урал аръягы, хәзерге Корган өлкәсе башкортлары арасында күренекле мәгърифәтче, укытучы Закир Шакиров язып алган. 60-нчы еллар уртасында хәзер билдәле журналист Маршал Кутлы-Галләмов уның 3 строфаһын республикабызның Ушалы районы Азнаш авылы карты дәүләт хезмәтчендан ишетеп язып алган. Ягъни бuna бұл үз вакытында киң генә ареалда таралган шигырь булган. Әсәр халыкты аң белемгә өндәү, шакыру пафосы белән әйтелгән сүзләрдән башланып китә. Башкортларым, уку кирәк, арабызда надандар күп, уку кирәк, аңгыра аюдан, Уралдагы курыккандай, эй тугандар, наданлыктан курку кирәк. Әсәрнең һуңгы строфаһында сын мәгънәһендә афористик иҗат, классик шигърият үрнәге, алтыга берде кушып, хан ун булмай, сәгатьте алга борып, төн көн булмай, билимлелек арысландан көчле батыр, шуга атланмай, һинең төшең һис өн булмай. Мифтахетдин Акмулла халык арасында тура сүзле, үткер телле, саф күңелле шагыйрь һәм мөгаллим булып таныла. Һәр төрле эшләргә осталыгы белән дә хөрмәт казана. Ул махсус бүлектәрдә китаптар һәм кулъязмалары, столярлык кораллары тиелгән, кием халымы өчен айрым бүлкәһе булган, арбаһына атын егеп, Башкортстан һәм Казакстан далаларының я бер төбәгендә, я икенчесендә гомер итә. Халыкка тугры күңелле булганы өчен уны Ак Мулла дип атайлар. Һәм бұл исем ул иҗат иткән әсәрҙәр, шигърият кадерен белүселәр хәтерендә озак елдар буе һаклана. Һәм безнең дәвергә тиклем уның бик күп шигырьләре халык хәтерендә һакланып, һәм шуның аркаһында уның күбеһе безнең дәвергә килеп җитә. Акмулла сын мәгънәһендә шигырь остаһы. Уның югары гуманизм, фикер тәрәнлеге, поэтик камиллек менән яһәтеннән 21-нче буат кешеһендә хукландырырдай бик күп әсәрләрен күрһәтеп үтәргә мөмкин. Менә шундай строфаларның бернисәһе. Яҡшыны һүккән илә аты китмәҫ, яман һүҙҙең күңелдән даты китмәҫ, саф алтынды нәжескә буяу менән нәжес китәр, алтындың заты китмәҫ. Яки ҡыйшыҡ уҡ атҡан менән туры китмәҫ, күңелдән яман һүҙҙең ҡуры китмәҫ, ҡоторған эт һауа ҡарап өргән менән асманда торған айҙың нуры китмәҫ. Ҡоторған эт һауа ҡарап өргән менән асманда торған айҙың нуры китмәҫ. Һин химар тип хурлағандың заты толпар булмаһын, йорты булғар булһа булһын, йорты булғар булмаһын. Ти Акмулла уға гына хас тапҡырлыҡ һәм үткерлек менән. Ә ниндәй
рифмалар тәвәллеге һәм оригиналлеге, заты толпар, йорты Болгар, ти Акмулла. Шуның менә өстәвенә ниһаять ниндәй кескә кинаягә өлгәшә шагыйрь. Йорты Болгар булһа булһын, йорты Болгар булмаһын. Тура һүзле, халык гаменә, ил фикеренә тугры күңеле булган өчендә Акмулланың тормыш юлы ана шулай төрле һынауҙар аша үтә. Шул ук сифаттары арҡаһында ул 4 ел буйы Троицкий төрмәһендә ултырып сыға. Ләкин һығылмаҫ натуралы әҙип үҙ принциптарынан сигенеү генә түгел, үҙенең раҫлау һәм кире ҡағыу, саҡырыу һәм өндәү поэзияһы булған шиғырҙарында яңынан яңы уй һәм фекер балҡыштарына өлгәшә. Уны Акмулланың менә ошо Троицкий төрмәһендә яҙған шиғырҙары уның ижадында айырым бер урын алып тора һәм уның ижады үҫешендә ул өр-яңы бер биеклек дип исәпләнергә хаҡлы. Халыҡ араһында йәшәп, хеҙмәт халҡының ауыр яҙмышын бөтөн йәне-тәне менән аңлап һәм тойоп, халыҡ поэзияһын, быуын сәсәндәр мираҫын, халыҡтың рухи ҡиммәттәрен, көнсығыш классик поэзия һүрнәктәрен бөтөн тәрәнлегендә үҙләштереп, Акмулла үҙ заманының төрки донъяһындағы һәр бер яңылыҡҡа айырыуса һиҙгер бер шағир һәм фекер эйәһе булып күтәрелә. Ул Башҡортостанда, Ҡаҙағстанда, Татарстанда 19-нсы быуат шарттарында формалашҡан демократик мәғрифәтселек хәрәкәтен илһамланып күтәреп ала. Был хәрәкәттә ҡаҙаҡтарҙан Алтынсарин һәм Абай, татарҙарҙан Насири һәм Мәржәни, башҡорттарҙан Акмулла һәм Өмөтбаев айырыҡлы, күренекле урында тора. Акмулла 19-нсы быуат башҡорт әҙәбиәтендә иң ҙур мәғрифәтсе шағирҙарҙың береһе. Әҙиптең бик күп әҫәрҙәрендә уның мәғрифәтселек ҡараштары, халыҡ тормошында яңылыҡҡа, донъяуи үҫешкә өлгәшеү өсөн аң белемде, ғилем һөнәрҙе хәл иткес көс дип раҫлаусы идеялары тәрән һәм үҙенсәлекле әйтеп бирелгән. Күҙ һалып ҡарағыҙсы һәр тарафҡа, донъяла асылғандай тимер ҡапҡа, һин дә инде һөнәргә ынтыл, хәрәкәт ҡыл, талпынып, һөнәр өйрән бындай саҡта. Уҡығандар күктә осар, һыуҙа йөҙәр, ырыҫ дәүләт шишмәһен асам тиһәң, ғилем һөнәр берҙән-бер әмәл булыр ти шағиры. Шағир Акмулла үҙ заманы өсөн ысын мәғәнәһендә әхлаҡ, тәрбиә кодексы тыуҙырып, халыҡҡа ошо өгөт-нәсихәтен ҡанатлы шиғриәт саралары менән әйтеп биргән. Был уның сәсәндәр теленән төшмәгән. Башҡортостандың һәр төбәгендә әле хәҙер ҙә көйләп, яттан һөйләнелгән мәшһүр нәсихәттәр әҫәре. Был әҫәрҙе мин бына университетта ла, мәктәптәрҙә лә һәр бер балаға яттан һөйләргә өйрәтер инем. Сөнки был ысын мәғәнәһендә өгөт нәсихәт кодексы. Был әҫәрҙең төп өлөшө, беренсе, икенсе, өсөнсө тип, кеше өсөн иң кәрәкле сифаттарҙы атап үтеүгә ҡоролған.
Уның тәүге строфалары хәзерге укучыларның Акмулланы азмы күпме белгән һәрберсенә лә яхшы таныш. Иң әүвәл кирәк нәрсә иман дигән, ахират эшләренә инан дигән, Ходай кисер дигән менән эш бетмәйдер, иман шартын өйрәнмәһә иман дигән. Икенче кыйммәт нәрсә күңел дигән, күңеле бозык адәмдән түңел дигән, бозыкка ер өстенән асты артык булмаһа күңел таза күмел дигән. Артабан өченче кыйммәт нәрсә акыл, дүртенчеһе шөкер, бишенчеһе әдәп, алтынчы сабыр дигән һәм ниһаят жетенче кыйммәт нәрсә ихлас дигән, ихлассызның эше кабул булмас дигән. Акыллылар ошо һүзне белһә кирәк, иман, акыл, әдәп, ихлас, юлдаш дигән. Ошо ук насихаттар әсәрендә әйтелгән бына бул тапкыр һүзле юлдар бүгенге көндә безнең дөньяның асты өсте килгән хәвефле заманда үзе үк кисәтү булып яңгырап торгандай. Иң әүвәл паклау кирәк, эштең керен, эштә тулып ятмаһын, асык ирен, дарига, эш тазарһын, булмаһа файда бирмәс коры белем. Акмулла акылы, Акмулла һабактары безнең өчен башкорт шигъриятының бүтән халыктардыла таң калдырырлык югары казанышы, классик үлгеләре булһа, ул безнең милли мәдәниятебезнең аерылгысыз бер өлеше, ул сын мәгънәһендә тормыш һабагы. Бұл ғәділһіз дөньяла әдәм балаларының яралы күңеленә юаныш һәм таянış. Bunday изгелекле миссия бары тик халык өчен яшәп, бар гомерен халыкка хезмәт итүгә арнаган ысын халык шагыйрьләренең гына өлешенә төшә. Ниһаять, мин Акмулланы безнең әдәбиятыбыз, шигъриятыбыз тарихында үзенчә урыс әдәбиятындагы Пушкиндың роле менән дә сагыштырырга мөмкин дип исәпләйм. Һәм кайһылыр ягы менән уны Пушкин менән янәш куюда урынлылар дип уйлайм. Менә шул хакта Пушкин һәм Акмулла дигән шигырем менән Үземде тамларга ниятләйм. Бөек Пушкин шигырь менән һәйкәл куйган, батшаларның һәйкәленнән биегрәк. Чөнки ердә шагыйрьләрнең миссияһы батшалардан улырак һәм биегрәк. Акмуллабыз ак моң булып, ак нур булып, бара һаман шигърияттың юлдарынан. Чөнки ул бит йөрәк утын шигырь итеп, мәңгелектең уты итеп токандырган. Рәхмәт. Акмулланың әсәһе Фатих Кәримән бер авылдан булып сыгылган, ди бит. Сыгышы менән айыттан булып Айттан сыгылган. масайы. Фатих Кәримләрнең авылы бит. Ярлы Кәрим, Фатих Кәрим. Шу айттыклар да инде. Бuna бұл детальды, бұл мәселені Фәнис Янышев махсус тикшерген. Бuna ол сыгыш яһаға Шу каралды. ол бұл хакта айтып үттер ол мугайында. Сан тагына бер хорау, мына монда әле үзегенең сыгышыгынан айтып күттегез битендә, туранан тура бер хамандан пәйдәндә Акмулланың шәҗәрәһендә үзенең балалары. Менә ошо Нейдар Абдулла диреккәштәр кайда яшәйдер алар? Бұл үзе бір кызыклы тарих. Мына бир баба Акмулланың улы Бабажан, аның улы бир баба, аның улы Абдулла. Тиркеш дип әйтәләр инде исемен, ике төрле. Мына ошо Абдулла
Түркменстанда Да? яшәгән инде ул. Гомумән Акмулланың мына ошо балаларының балалары Түркменстанда. Бына кайһылыр елда Салават районунан Зәйтүнә дигән бер кыз Түркменстанга барып сыга. Шунда ул бына ошо Абдуллага кияүгә сыга. Әмәлгә калгандай язмыш Абдулланы ла, Зәйтүнәне кабат үзенең туган ягына кайтырга насыйп итә. Климат ярамай. Ул Абдулланы Салават районына Малаязга кайтырга өндәй. Улар шунда кайтып урынлашалар. Уларның өендә мин булдым. Шунда озак вакыттар инде Абдулла яшәп вафат булды. Ул тимерсе, бик динди яхшы белгән, диндар кеше иде, бик тәрбияле. Ул әле ошо Салават районына кайткансы, Зәйтүнә кайта бит инде. Үзенең кем икәнен ата-бабаһын яхшылап белмәй. Тик легенда буенча атаһы Мифтахетдин Акмулла дип ишетеп калган була. Шам бер вәлде Башкортстан кызы журналында ул укып ултыра, Шигърият шишмәләре дигән минем мәкаләне. Шигърият шишмәләре ул Туканбай һәм Акмулла турында мәкалә. Акмулланың әлеге нәсел-нәсәптәре, Туканбайдагы тугандары турында. Шуннан ул исенә төшә, үзенең Түркменстанда ишеткән легенда бермә-бер туры килеп тора. Шуннан чыгып ул үзен Акмулланың бүләһе икәнлеген таный. Менә шул Түркменстанга рейсын сыгып киткәндәр. Зәйтүнә кыз вакытында сыгып киткән ул. Шунда кияүгә сыккан. Абдулла күптән анда яшәгәннәр дип. Абдулла анда туып үскән. Шуннан кияүдә семьяһын Кирап кайткан. Башкортстанга алып кайткан. Менә бер 10 ел элек мин Малаязда булдым, аларның гаиләһендә. Унан алда Абдулла икән вакытталанда баргайным, бергә фотога төштек Абдулла менән. Менә ул бик бәхетле семья дип әйтә алам. 11 балалары бар аларның. Бына бunda кайдалар барыһының да исемләре дә язылган. Ошо бәләкәй генә. Шунда, менә барыһының да исемләре язылган. Менә иң бәләкәй балалары Муса исемле малай. Ул бик дингә бирелгән егет. Ине ул мин белгәндә хәзер кайда укыгандыр, менә һуңгы вакытта аралашканым юк. Мин дә хәзер бик йөри алмайм бит инде. Менә шундай үзе бер теге хикаят итеп һөйләрлек тарих. Ягъни гаҗәп кызык инде ул. Акмулла менән бәйле бер генә мәгълүматты алһаң да, уның төйенен шишеп алып китһәң, бик күп кызыклы мәгълүматтар килеп сыга. Шуның өчен дә Акмулла ижад тормышы белән шөгыльләнүчеләр фәндең бик кызыклы бер тармагы белән шөгыльләнәләр алар.